очрашулар. Yıllar үтә. Büyük Vatan Soğuşu'nun yalqınlı yılları ilagaya bassa da, халык хәтерендә ул көннәр мәңгегә саклана. Туган илебезгә фашист яулары басып кергәч, яшь егетләр, кызлар кулларына корал алып, ватанны сакларга киттеләр. Илебез азатлыгы, халкыбыз бәхете өчен сугыш кырларында башын салган иптәшләребез дә байтак. Бу гади совет кешеләре батырлыгына таң калып, аларның якты истәлеге алдында баш иябез. Иделдән Эльбага, Мәскәү янынан Берлинга, Кавказдан Балканга, Ленинградтан Кенигсбергка барып җитеп, явыз дошманны җиңеп, туган илебезгә дан һәм шөһрәт белән кайтканнарыбыз да Аллага шөкер күп булды. Бер үк төрле батырлыкны күп тапкыр кабатлаган өчен дан орденнары белән 3 тапкыр бүләкләнгәннәр 2500-дән артык. Алар арасында төрле милләт вәкилләре бар. Татарлар 50-дән артык. Бүген без шуларның берсе, безнең якташыбыз Хәбибулла Хәйрулла улы Якин белән очрашабыз. Мин үземнең авылымда муллаш, безнең татарлар арасында пашны диләр. Менә шул пашныда, муллашта тудым мин. Аннан соң Зорайга җәзрәк, ул вакытта 8 яшьтән мәктәпкә керәләр иде. Мин 7 яшьтән кереп киттем, тырышрак булган күрәсең. Аннан соң 4-нче классны бетергәч, Төмәнгә киттем. Төмәндә ул вакытта бар иде татар-башкорт мәктәбе. Шул татар-башкорт мәктәбен бетереп, мин киттем. Аннан соң Омск шәһәрендә, русчалап әйткәндә, годичные курсы по подготовке учителей МСШ. Ул вакытта әле Төмән өлкәсе юк иде. Безнең Омская область дип йөртеләдер. Ну, шул годичные курсы да укып, инде выпускной экзаменнарны тапшырып йөргән вакытта сугыш башланды. Молодо поступать итте. И без кызык кына монда. Барыбыз да шунда укып йөрүчеләр киткән просто стихийно комсомольское собрание үткәрергә. Шул стихийное комсомольское собраниедә решение чыгардылар, бөтенесе, единогласно. Всей группой пойти добровольно на фронт. Ну, беркем дә безне всерьез никто не принял. Бу яшьлек, балалык белән эшләнгән. И безгә Лазанов, фамилияле бер Николай Лазанов, минем иптәшем бар иде. Безгә поручитель шул группа исеменнән военкоматка мөрәҗәгать итәргә, безне добровольно фронтка җибәрергә. Бигеле, анда безне тоже всерьез никто не принял. Безгә әйттеләр: заканчивайте свои курсы, если понадобитесь, мы вас вызовем и отправим на фронт. Эшләп алдым әзрәк эшләп алдым. Аннан соң мине җибәрделәр Тюменское военно-пехотное училищега. Вот. Үзегез киттегезме әллә Чакырып алдылар. И мин уже, как говорится, стал курсантом Тюменского военно-пехотного училища. Анда мин укыдым всего-навсего 4 ай. 4 ай укыганнан соң 1 май көнне безне бөтен училищаны митинг үткәрделәр и фронтка җибәрделәр. Бер эшелон булып. Хәбибулла абыйның биографиясы безгә генә түгел. Данлы шагыйрь, язучы һәм журналист Константин Симоновка да кызыклы булды.
Бөек Ватан соғышында жеңуге 30 ел дегенде Симонов зур фильм төшерде. Ул Советлар Союзы геройлары һәм дан ордены кавалерларына багышланган иде. Айрым бер сериясын «Сельский учитель» дип атап, автор дан орденнарының тулы кавалеры Хабибулла Хайруллович Якин турында сөйләде. Бу фильмны җиңү бәйрәмнәр көннәрендә бөтен Советлар Союзы карады. Есть у нас в Сибири такая прогремевшая сейчас на весь мир страна Тюмени. И в центре ее, в городе Тюмени, на улице Ленина, стоит обелиск, на котором всякий, кто к нему пришел, может прочесть имена героев страны Тюменской и героев Советского Союза, и трижды кавалеров всех 3 степеней Ордена Славы. Мне думается, что, пожалуй, нашим школьникам нынешним интересно будет узнать, что среди 9 имен этих полных кавалеров Ордена Славы, которые вы сейчас видите на этой мраморной грани обелиска, 3 имени принадлежат людям, причастным к самой доброй на земле профессии, к профессии учителя. Один из них, Ян Янович Розе, родившийся на сибирской земле Латыш, был школьным учителем до войны. Второй, русский, Александр Андреевич Парменов, ушел на войну со школьной парты и стал учителем истории уже после войны. А третий, татарин, Хабибулла Хайруллович Якин, и ушел на войну молодым сельским учителем, и, вернувшись с войны, уже 30-й год продолжает учить сельских ребят. Вот об этом человеке и пойдет у нас речь. Всю войну он был связистом, линейщиком. Под конец войны был пулеметчиком, парторгом роты, а всю свою остальную жизнь учил русской литературе детей в татарской сельской школе. Село Чикча под Тюменью, где учительствует Якин. Это мы его вместе с его товарищами-учителями и со школьниками снимали уже потом, когда успели и близко познакомиться, и подружиться с ним. А самая первая встреча наша произошла довольно давно. Еще перед празднованием 30-й годовщины победы над фашизмом. Сезнең тормышыгызда бик күп кызыклы очрашулар булган, әйеме? Аларның иң билгелесе дип әйтсәм дә ялгышмам Константин Симонов белән очрашугыз. Да, пожалуй, пожалуй. Менә шуның турында сөйләп китәсез. Ничек таныштыгыз? Ничек ул сезгә килеп чыкты? Әллә сез аны таптыгызмы? Бу 74 елны җәй июнь айында иде. Бу җиңүнең 30 еллыгына булган бу әзерләнгән булгаймы? Әйе. Мин Төмән райком партия районага барганда миңа теге Винзилинең нейсе председатель совета Нижнепошминский дип йөртәләр, Нагилгә безнеңчә. Шуның сельсовет председателе онтын фамилиясын сиңа хат килгән. Ул төмәндә кемнән? Симонов Константин Михайловичтан. Мин түзмәдем, әйтәм, я с тобой вместе поеду сейчас к тебе домой. И хочу, я немедленно сегодня же хочу увидеть это письмо. Мне просто не терпелось узнать, что за письмо. Киттем, укыдым, хатында язган Константин Михайлович Симонов. Вот. Уважаемый Хайвулла Хайруллович,
наша киногруппа хочет создать кинофильм о полных кавалерах орденов славы. Если вы дадите согласие, я включу вас в этот список. Мен яздым жауап. Я с благодарностью принимаю ваше предложение. И аларын күрсәткән сұрақтарны Мәскәүгә бардым, шунда очраштым. Спасибо этому человеку, сидящему рядом со мной. Спасибо ему, который столько поколений татарских детей выучил русскому языку. Да и сам знает его так, как дай Бог всякому. Перед нашей второй встречей с Хабибулой Хайровичем я попросил его захватить с собой письма с фронта. Если они у него, конечно, есть. Но их, к сожалению, не оказалось. Сохранилось у его родителей только одно письмо. И не его, а о нем. И начинается это письмо так. Здравствуйте, Хайрула Хамидулович и Зигайха Тимирбаевна. Командование той воинской части, в которой служит ваш сын, шлет вам свой сердечный фронтовой привет. Там, где ваш сын, у нас связь работала бесперебойно во время всех боев. За бесперебойную отличную связь во время боев, за личную отвагу и мужество сын ваш Якин, Хабибулла Хайрович, сегодня награжден орденом Красной Звезды, и мы им гордимся. А в конце письма уже говорилось не о нем лично, не об их сыне, а вообще о войне. Задача эта, речь шла о победе, требует напряжения всех сил, ибо нам нужно закончить эту войну так, чтобы через десятки, сотни лет никто не вздумал поднять преступную руку на страну Советов. Вот куда заглядывал тот старший лейтенант Ермаков, замполит части, где служил Хабибулла Якин. Заглядывал еще в разгар войны 9 июня 43 года. Хабибулла абыйны тынгысыз кеше диләр. Тормышының 30 елынан артыгын мәктәпкә, педагогия эшенә бирде ул. Балаларга белем бирү белән генә шикләнмичә, ул үз биографиясы, иптәшләре, сугыш юллары тарихынан мисаллар алып, яшь буынны киң тормышка әзерләде. Хәзер дә лайыклы ялда булуына карамастан, күпләргә тыныч утырырга бирми. Үзе дә кул кушырып утыруны яратмый. 2 тапкыр хаҗга барып килде. 3нче баруны да планлаштыра. Аллаһы Тәгалә насип итсә, бу да булыр әле. Беләсеңме, менә хәзерге әйтәчәк сүзләремне мин бер вакытында беркемгә әйтмәгән. Минем бала чагымда әниемнең атасы Тимербай кар дигәннәр. Ул мине өйрәткән менә нигә изге дугаларга тәкбир әйтү дигән нәрсә. Менә мин атакага барган вакытта да часто миңа Олаткин мәрхүм әйткән иде. Балам, шул сүзләрне син һәр вакытны менә атлап куй, һәр вакытны йөргән йөреңдә әйтеп йөрө. Аннан соң сугышка китер алдыннан ул миңа училищега килде. И тагын кабатлап әйтте. Балам, менә мин сиңа өйрәткән тәкбирне онытма, йөргән йөреңдә шуны әйтеп йөр. Ул минем гадәтемә керде. Йөргән йөреңдә Аллаһу Акбар, Аллаһу Акбар. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Атакага барган вакытта
Менә Кырымда бигрәк Мин шуны кычкырып әйтә торган идем. Ә минем иптәшләрем, давай татарскую песню свою пой дип. Ә мин татарскую песню дигәнне шул тәкбирне кычкыра барабыз. Аннан соң немецләрнең траншейләренә якынлашкач, уже сүгенеп кычкырабыз анда. Вот. Менә гранаталар ташлап, ну сугыш, бул сугыш. Вот. Хәбиб абай, менә кеше юк, мин бер нәрсәдән курыкмадым, сугышта куркып нитмәдем. Ул бит кешегә нормально түгел. Кеше бит барыбер куркырга тиеш. Ян татлы. Юк. Мин бик курыккан Гөлсинә. Курку нәрсә ул? Ул үлмәскә теләү дип уйлыйм мин. Курку, обычный курку. Вот. Ләкин курку белән куркуның арасында аерма бар. Паника, просто гади курку. Мин курыккан, то есть мин үләргә теләмәгән, яшәргә теләгән. Любой кем генә булмасын, кайсы гына кеше булмасын, нинди генә милләт кешесе булмасын. Һәр кемнең яшисе килгән, бер кемнең дә үләсе килмәгән. Сез бит яшь егетләр булган ул вакыт. Да, действительно, мин баягына әйтеп киттем. Ул минем яшымдагы бала чага егетләрне атыйлар иде, нецелованные мальчики дип. Вот. Менә шул яшь егет дөньяны әле бер нәрсәне белмәгән егетләр практически со школьной скамьи генә чыккан. Ана ата янынан сугышка барып. Әйе. Шулай Хәбиб абай. Демәк, сезнең менә шул дини өндәлешләрегез ул вакытны ук сездә булган, әйеме? Минем күңелемдә ул бала чагымнан тәрбияләнгән. Мин менә бала чагымда ук әткәмнең, улаткан мәрхүмнең азан әйтү тавышларына уянып килгән. Мин уже менә бу мин улаткамның җыры дип әйтәләр иде, тәкбирне. Мин уже ул вакыттан ятлап куйган идем, белә идем. Аңга сеңгән, күңелгә сеңгән. Әйе, мин менә әткәм мәрхүм, улаткан мәрхүм әнием, бу алар барсы да намаз укып яшәгән дини семья, гаилә иде безнең. Вот. Менә теге елларны, бу сүзләрне, әгәр дә теге еллар булса, мин сиңа никогда сөйләмәгән булыр идем. Хәбибулла абый Ржев һәм Төмән шәһәрләренең почетлы гражданины. Бу югары исемләр сугыштагы батырлыгы өчен хөрмәтләү генә түгел, бу ветеранның бүгенге көндә дә актив эшләп, яшьләргә булышуы өчен зур рәхмәтен белдерде. Төмәндә оештырылган хәрби пехота училищесыннан киткән якташларыбызга багышланган музейда һәм Янбай авылындагы милли музейның залында Хәбибулла абыйга багышланган стендлар бар. Анда аның хәрби биографиясы, сугыш юллары белән танышырга була. Аксакалыбыз яшьләр белән, иптәшләре сугыш ветераннары белән очрашуны ярата. Кызыклы итеп сөйли белә. Истә калганнарын хәзер ул кәгазьгә күчерә. Эш өстәлендә язылып беткән китап кул язмасын күрдем. Шул менә үземнең практически тормыш юлымны алып, теге әле сөйләдем бит. Омскийда годичные курсы по подготовке учили дигән нидә курста укыганнан алып, сугыш башыннан, яннан соң сугыш беткәнче. Автобиографичный китап. Автобиографичный, әйе. Бу китапны язганда яңадан яшьлегегезгә барып кайткан кебек буласыз булыр, әйеме? Гөлсинә, син мине әгәр дә менә внутренне аңларсың дип уйлыйм. Мин көннәр буе исемә төшерәм, яшим шул көннәр белән. Тамак төбәмәләренә тыклыгып кала, камок тамак төбәмдә. Күз яшым тула, карчыкка күрсәтмәскә тырышам. Ятып, су эчеп, тынычланып алам. Анасы яңадан шул елларны исемә төшереп яңадан шундый вак детальләр белән язам. Искә төшә, дулкынлана. Искә төшә, нәрсә уйлаган, нишләгән, ничек булган. Ә бит беренче менә бомбежка.
Ол кытычкач. Особенно birinci, вообще бомбежка страшная штука. Но birinci мәртәбә особенно страшно. Менә син сорадың курку, курыкмау. Бөтен кеше курка. Мин курыккан, Курыкмыйм курыкмаган дигән кешегә ышанмыйм Мин дигән. ышанмыйм андый кешегә. Ул тимер түгел, таш түгел. Вот. Мин менә беренче мәртәбә бомбежкага эләккәнемдә Куркуны җиңү менә бу даими батырлык. Үз куркуыңны җиңү. Именно, русчалап әйткәндә, человек должен сам себя преодолеть. Этот страх, этот испуг подавить в себе. Җиңә алырга үзеңнең куркуыңны. Менә вот в этом сила человека. В этом сила человека. Куркасың, ләкин үзеңә төшкән бурычны үтисең. Куркуга бирешмисең. Әйе. Тормыш юлдашы Рәйсә апа белән бергәләшеп чәй эчүләрне бигрәк яраталар. Тәмле ашлар, җылы сүзләр, тагын нәрсә кирәк ул кешегә. Картлыгыгыз бәхетле булсын. Озын гомер, сау сәламәтлек бирсен Аллаһ Тәгалә. Бергә яшәргә насыйп булсын. Хөрмәтле аксакалыбыз Хәбибулла абый һәм Рәйсә апа. Шаулап үсә кырдамыл игеннәр, балки яңа йортлар, киң урамнар. Чәчәкләнә бакча һәр кайсына, хезмәтләрен куйган ветераннар. Чәчәкләнә бакча һәр кайсына, хезмәтләрен куйган ветераннар. Ветераннар, тынгысыз һәм олы җаннар, сезнең изге эшләрегез Алла гомергә. Ветераннар, сездә көч һәм дәрт бар. Хөрмәт сезгә күңелләрдә, урыннарыгыз түрдә. Киңәшчеләр дә сезгә мостатлар, улар буыннарда монанлар. Тап төшермәс яшьләр исмегезгә, тыныч булыгыз сез ветераннар. Тап төшермәс яшьләр исмегезгә, тыныч булыгыз сез ветераннар. Ветераннар, тынгысыз һәм олы җаннар, сезнең изге эшләрегез Алла гомергә. Ветераннар,